الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض والجان، ونور قلوب بأهل التوحيد والإيمان، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ومواعظ آية القرآن. وكما قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Bu fani dünyanı hem ahiret dünyasını yaratışı, dünyaga bütün canlı hem cansız mahlukatını terbiye kılıp, Adam balasın bütün нәрсәдән өстен итеп, акыл нигъмәте белән нигъмәтләндереп, бу фани дөньяга иманлы буларак, фитри иман белән Аллаһны танучы буларак, якты дөньяга яратучы, дөньяда бәндәләрен ризыкландыручы да, хәрәкәтләндерүче дә, бу дөньяда безләрне төрле нигъмәтләр белән нигъмәтләндереп, дөньядагы тормышыбызда, ахирәттәге гомеребездә бәхетле булсын өчен безгә үзенең бөек динен, бөек Коръәнен белән безләрне нигъмәтләндерүче, фани дөньяның һәм ахирәт көненең бөек хуҗабыз Раббымыз Аллаһка күңел түрләребездән чыккан хәмде сәнә мактауларыбыз, шөкраналарыбыз һәм рәхмәтләребез булса иде. Якты дөньяга рәхмәт буларак җибәрелгән, өммәте өчен бөтен авырлыкларга түзеп, сабыр итеп, өстенә йөкләтелгән пәйгамбәрлек, рәсүллек вазифасын җиткерер өчен җибәрелмеш Ахирәт көненең бөек Расуле, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават ва догаларыбыз ирешсә иде. Хөрмәтле мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, ике җомга арасында бәндәчелек белән белә ва белми кылган гөнаһларыбыз булса, Раббым Аллаһ үзенең киң рәхмәте белән гафу кылса иде. Узган җомга белән бүгенге җомга арасында Аллаһ хузурына күчкән, вафат булган мөмин мөселман дусларыбыз, туганнарыбыз булса, аларның да Аллаһның рәхмәте белән дәрәҗәләре бөек булып, изгелекләрен Аллаһ Тәгалә арттырып, гөнаһларын гафу кылса иде. Ялгышлыкта, бозыклыкта йөрүчеләрне Аллаһ субханаһу ва тәгалә тәүфик ва һидаяткә күндерсә иде, я Рахман. Бүгенге җомга намазының дәрәҗәсен, фазиләтен аңлап, бу көннең дәрәҗәсен аңлап, тәһарәт, гысел илә пакланып, чиста, матур киемнәр киенеп Аллаһ йортына, бу гыйбадәтханәгә җыелган хөрмәтле мөхтәрәм мөселманнар, динебез ислам диненең күркәм сәләбе белән сезләрне сәламлибез. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөбарәк булсын бүгенге җомга көнебез. Киләчәк җомгаларында Аллаһ Раббымыз тынычлык белән, шатлык, сөенеч белән күрешеп, бергәләшеп, шулай җыелып, гыйбадәт кылып, сәҗдә кылып үткәрергә Аллаһ Раббымыз насыйп итсә иде, я Рахман. Хөрмәтле мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең безгә биргән иң зур нигъмәте, иң зур бүләге динебез ислам дине. Адәм баласы Аллаһны танымыйча яшәсә, динне аңламыйча яшәсә, начарлыкны, бозыклыкны, ялгышлыкны, хаталарны, изге гамәлләрне, яхшылыкларны аңламыйча, хәләл, харамны аңламаса кеше адашып, саташып, бер-берсенә зыян итеп, гөнаһны аңламау сәбәпле бер-берсенә зыяннар китереп, бөтенләй үзен харап итәр иде. Безгә бирелгән Аллаһның иң зур бүләге динебез ислам дине. Һәм әлбәттә без сезнең белән шушы Аллаһның җебенә, юлына, шәригатенә бөтен көч-куәтебез белән тотынып бару кирәк, дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булыр өчен. Аллаһ субханаху ва тааля Коръән Кәримдә дә, астагыйзу биллаһ, я әйюһәлләзина аману тақуллаһ, әй иман китерүчеләр, Аллаһ Тәгалә бар, бер дип танучылар, иманлылар, аману тақуллаһ, Раббыгыздан куркыгыз. Гөнаһлы эшләр үтәүдән, аңа итагатьсез булып яшәүдән куркып яшәгез. Хакка туқатихи, хакыйкый курку белән, чын курку белән, ихласлык белән, бу гөнаһлы эш бит, бу хаталы эш, моны эшләсәм миңа да зыян, гөнаһлы да булам, Аллаһтан җәза, газап алырмын дип куркып яшәгез. Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Һәм дөньяда да мөселман булып, иманлы булып, Аллаһка итагатьле булып яшәп, дөньядан да иман белән аерылыгыз, ди Аллаһ Тәгалә. Мөселман кыяфәтендә вафат булу кирәк кешегә, ахирәттә бәхетле булыр өчен, әлбәттә, Аллаһның нигъмәтенә ирешер өчен. Ва ла тафарраку вазкуру ни'маталлаһ, һәм Аллаһ юлына инде бөтенесен вагтасиму бихаблиллаһ, Аллаһның җебенә, шәригатькә, дингә бөтен көчегез белән тотыныгыз, ди. Әлбәттә, безгә Аллаһ Тәгаләгә бу нигә кирәк? Кирәкми Раббымызга. Безнең ничек кенә булса да кеше гөнаһлы юлда яшиме, имансыз яшиме, Аллаһка итагать кылып яшиме, Аллаһ Тәгаләгә монардан бер нәрсә артмый да, күбәйми дә, зураймый да, кечерми дә. Юк. Бу безнең үзебезгә кирәк. Шәригатебез, динебез үзебез өчен. Дөнья өчен генә түгел, иң мөһиме ахирәт өчен кирәк гамәлләребез. Һәм динебез безне бәхетле итә торган юл, Аллаһның юлы. Шуңа без көч-куәтебезне тотынып, ябышып бару кирәк. Динебез белән уйнау түгел. Кайвакыт кына шәригатебезне үтәп, намазларыбызны үтәп, башка эшләребезне үтәп, башка вакытта гөнаһлы юлда, харам юлда йөреп, ике якта ике йөзле булып йөрү түгел. Аллаһ юлына бөтен көчебез белән тотыну кирәк, иманыбыз белән, куәтебез белән ябышып. Һәм әлбәттә Аллаһ субханаху ва тааля Коръән Кәримдә дә безләргә бик күп аятләрдә бу дөнья гына өчен түгел, ахирәттә дә бәхетле булыр өчен бердән-бер юл ул Аллаһның юлы. Шуның белән генә кеше бәхетле була ала. Аллаһ субханаху ва тааля Таһа сүрәсенең 124-нче, 126-нчы аятларында безгә нәрсә ди? Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ман аграда ган зикри фа инна лаху магишатан данка, ди. Садакаллахул азим. Кем дә кем мине онытса, Аллаһ Раббысын ташласа, онытса, зикр итмәсә, Аллаһка буйсынмыйча яшәсә, диннән читләшеп яшәсә, динне инде бер уен кебек кенә, ниндидер дәрәҗә өчен генә кулланса, ихласлык белән гамәл кылмаса, Аллаһка буйсынмаса, өлгеремен, соңрак намазын укырмын, соңрак уразаны тотырмын, динле булып яшәп тә кем әле ахирәткә барып кайткан, кем үлгәч кире кайткан дип ялгыш фикер белән яшәсә кеше, Раббысын онытып яшәсә, динсезлектә яшәсә, Аллаһ субханаху ва тааля нәрсә ди? Кем дә кем мине онытса, зикр итмәсә, минем юлымда яшәмәсә, аны дөньяда да, кабердә дә авыр тормыш көтә. Ягъни бу дөнья гына түгел, кабер дөньясында да аның өчен газаплы дөнья. Шушындаенны аңа инде бирәбез ди Аллаһ Тәгалә вәгъдә кыла. Ягъни без сезнең белән нәрсәне аңларга, безнең дөньядагы тормышыбыз бәхетле булу һәм шулай ук дөнья белән ахирәт арасында булган кабердәге дөньябызда да матур булу, каберебезнең якты булуы, нурлы булуы, киң булуы, үзебезнең ахирәт йортыбызның да ямьле булуы нәрсәдән тора? Әлбәттә, динебездә яшәүдән тора. Иманлы булып яшәүдән тора. Аллаһны онытмыйча яшәүдән, аңа буйсынып яшәүдән тора болар барысы да. Һәм алдагы аятларда һәм хадисләрдә дә Пәйгамбәребез галәйһиссәлам иманлы кешенең кабере киң булыр, якты булыр, нурлы булыр. Үзеннән инде хәтта 35 кеше дәрәҗәсендә кайбер хадисләрдә килә озынлыкта инде киң булыр, аның өчен җайлы булыр. Без инде сезнең белән менә бу дөньяда һәрбер кеше дә үзенең дөньяви йортын матурлый, ямьләндерә. Эссе булса, ниндидер салкын суыта торган әйберләр куя. Караңгы булса, ут кертә йортына, матурлата. Мәгәр аның ахирәт урыны, Аллаһ каршындагы дәрәҗәсе, барачак инде кабере дә шундый булсын өчен, үзенә җайлы, комфортный булсын өчен кешегә нәрсә кирәк? Иман кирәк. Иманлы булып яшәү, намаз белән яшәү, гыйбадәт белән яшәү генә аның өчен бу әйберләр генә файда китерә ала, башка бер нәрсә китерми. Һәм кабер ул ди пәйгамбәребез галәйһиссәлам, бәлки җәннәт чык бакчасыннан бер бакча, бәлки җәһәннәм чокырыннан бер чокыр ди. Үзебезгә нәрсә әзерлибез? Бу безнең кулыбызда. Һәм әлбәттә инде, әлхәмдүлилләһ, менә безгә бирелгән зур бүләге Аллаһның ул динебез. Шуңа без нык итеп тотынып бару кирәк. Динсез булган, әлбәттә, имансыз юлда булган кардәшләребезне иман юлына өндәү кирәк. Һәм инде шушы фикеребез, үләм дә бетәм, кем әле барып кайткан, кем кире кайтыр, нәрсә булган, беркем әлбәттә белми дип, болай дип яшәү, Аллаһны онытып яшәү, әлбәттә, үзен кешене харап итә. Бәлки дөньяда яшәгәндә адәм баласы нинди генә дәрәҗәләргә ия булыр, нинди генә мал-мөлкәтләргә ия булыр, мәгәр аңа Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Ва ман аграда ган зикри фа инна лаху магиша. Аның өчен тынычсызлык бирәм ди. Күңеленә тынычсызлык сала Аллаһ Тәгалә. Күңеленә тынычсызлык бирми. Малы да бар, мөлкәте дә бар, дәрәҗәсе дә бар, балалары да инде бәлки каядыр башка илләрдә яшидер. Юк, мәгәр гел кешедә курку, гел уйлану, гел нәрсәдер борчылу, шуның белән үзен харап итә кеше. Ни өчен бу күңелендә булган тынычсызлык? Чөнки, әлбәттә, имансыз булып, Аллаһны онытып яшәве. Аллаһны искә төшеп, төшереп, шушы биргәннәренә шөкрана кылып, канәгать булып яшәсә, гамәл кылып яшәсә кешенең күңелендә тынычлык бар, рәхәтлек бар. Дөньясын гына түгел, ахирәтен онытмаган кеше, әлбәттә, бик күңелендә, җанында тынычлыкка ирешкән кеше. Хөрмәтле мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, ахирәт йортыбызны әзерләргә тырышыйк. Бүләк Аллаһның безгә бирелгән бүләген, динебезнегә нык тотынырга тырышыйк. Инде кайвакыт, әлбәттә, үзебезгә файда китергәндә генә шәригатебезне кулланырга тырышмыйк. Ниндидер инде бәйрәмнәрдә генә җыелып, башкалар барган бит дип мәчеткә барып намазда булмас булырга тырышмыйк. Юк, болар да кирәк, мәгәр болар безне Аллаһ юлына ныгытырга, якынайтырга тиеш. Болар белән без тагы да ныграк, көчле буларак дингә тотынырга тиешле. Иманыбызны ныгытырга тиешле. Вакытлыча гына түгел, бөтен гомеребезне Аллаһ юлында яшәргә омтылырга тиешле. Һәм сөекле пәйгамбәребез дә алдагы бер хәдисендә безләргә бер доганы өйрәтеп калдырды. Нинди дога? Әлбәттә, Сәббит кулубина галя диник. Раббымыз Аллаһ, безнең йөрәгебезне, кальбебезне синең динеңдә нык итеп тот. Нык итеп инде яратып булсын, динне нык ярату булсын, динебезгә нык якынаю булсын, йөрәгебездә, кальбебездә булсын динебез, тышкы кыяфәтебездә генә түгел, дигән, әлбәттә, доганы Пәйгамбәребез галәйһиссәлам һәрвакыт кылыр иде. Аллаһы Тәгаләгә якынайсак, әлбәттә, хөрмәтле мөселманнар, ул безгә якыная. Аллаһны яратсак, ул ныграк безне ярата. Әлбәттә, безнең бу Аллаһ Раббымызга адымыбыз, һәрбер адымыбыз, атлавыбыз, Аллаһ безгә 10 адым ныграк атлый. Шуны онытмыйк. Һәм әлбәттә, бу гыйбадәт намазларыбыз да, җәмәгать намазларыбыз да иманыбызның ныгуына бер сәбәп. Бу олы гамәлебез, зур гыйбадәтебез, мәчеткә җыелып укуыбыз, җомга намазларына җыелуыбыз, иманыбызны тагы да ныгытуыбыз, Аллаһ Раббымызга тагы да якынаюыбыз, шөкрануыбыз барсы да әлбәттә. Шушы эшләребездә дәвамчы булырга тырышыйк, дәвамлы булыйк. Һәрбер эш тә ул тукталган түгел, дәвамлысы хәерле Раббымыз алдында. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ялгышлыкта, бозыклыкта йөрүчеләрне дә туры юлга вә һидаяткә күндерсә иде, Раббым Аллаһ. Һәм инде үзләребезне туры юлдан адаштырмаса иде, Раббым. Иһдина сиратал мустакима сиратал ләзина ан'амта галәйһим. Аллаһның ачуына ирешкән кешеләр юлында түгел, киресенчә Аллаһка гыйбадәт кылучылар юлында булып, туры юлда барып яшәргә Аллаһ Тәгалә барчабызга бу дөньябызда да динебез белән барып бәхетле булып, ахирәттә дә бәхет вә сәгадәтләргә ирешергә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп вә мияссәр әйләсә иде. Амин.